Hürmetli tamaşaçılar, bu dünyanı bilgili bir imtihan hem vakitlişa toxtalı orını deyip kabul etüşler için tırmış, şıngıllarga tegerevden hem tavlarga menüden gibarettir. Qoy bir көрінішler kişini her vakit tübenge torta, osqa istiri. Eytik tekabirlik, ikiyizlilik, özün başkalarga üstün koyu kibik sifatlar. Kişi көңілілік тыйнақ болу, başkalar turunda oylaw, şın kişilerge gine xos. Хылык безне я изге юлга, яхшылыкка илтә, я төпсез сазлыкка батыра. Кеше алтынга хуҗа булса, байлык аның тугры хезмәтчесенә әверелә. Ләкин алтын кешегә хуҗа булганда, байлык үзе әшәке патшага әйләнә. Хөрмәтле тамашачылар, мал-мөлкәтнең Аллаһтан килгәнен белмәгән бишара кешенең гыйбрәтле тормыш хикәясен бергәләшеп карыйк. Сüleyman бай. Şu taraftan. Ömür boyu qaşı vermen de bilirsin ha? Nindi qaşı diyor abi. Borışыңны түлә, йыгыйса йөзеңне бизәп җибәрмен. Акчаң булмагач нип пичагыма дип кәрт сугасың. Түләрмен абы, юкка бер чылмагыз. Кем, кайдан икәнен беләсез бит инде. Сüleyman байның улы мин. Бай фәләнне танымыйм мин. Борышың күпме булса да түлисең. Эшеңә керсенме әллә акылыңда калсынмы? Моны инде үзең хәл ит. Эшләгез. Габга дибине акылсыз башларыгызга белем кертер дип уйлыйсызмы ни? Җитәр инде. Туктаным, тыңламаны. Берсе бу кешене акылга утыртырга тиеш бит. Калим абзый. Ким шулай сөйләшә инде? Без монда изге эш белән шөгыльләнәбез. Бөкрене кабер генә төзәтә ул. Ташла. Аллаһ җәзасын бирер әле бер. Без эшебезне дәвам итик. Кара халык. Гали, миңа ашык кахва ясап бир. Плитаны сүндердем шул Сüleyman абый. Сөйлешкә ярдәмгә барам. Менә сиңа мә. Бу ни булды әле? Бөек Сüleyman бай көтеп торганда, кара эшчеләрне кайгыртасыңмы ни хәзер? Ул мәктәп барыбыз эчендә бит. Бала чага абзардан ясалган бинада укыган кеше дип инде. Бала чага дип такылдым әле монда. Барысыннан элек Süleyman бай тора монда. Плитаңны кабыз да кахвамны китереп бир. Гел булмаса бу суларны таратып килим инде агам. Иртә таңнан эшләр бит, тамаклары кипкәндер. Ашуны чыгарып торма. Tanıdыңмы Süleyman байны? Белдеңме мине? Белдеңме хәзер Süleyman байның нинди икәнен, ә? Агасына каршы килгәннең башын бәреп тишмәсләр дисеңме? Süleyman бай, нишлисең син? Җибәр! Ни булды, Süleyman әфәнде? Нигә шул кадәр кызасың? Дән сорарга кирәк аны. Кайчаннан бирле авыл гыйбадының сүзе бай кешенең үтенеченнән өстен була башлады. Кешеләрне кыерсытып кына бай исемен аклап булмый шул Süleyman. Аха, сезнең телегез дә озынайган икән, ә? Тел озын булудан түгел, Süleyman әфәнде. Тыңла. Төзелештә бала чагасы, яше карты барыбыз да эшлибез. Ә син кыл да кыймылдатмавың бер якта торсын. Безгә дә кумачалыйсың да әле. Нәрсә дисең син, ә? Бай кеше бит мин. Сезнең кебек кара эш белән пычранырга хезмәтчеме мин, ә? Мондый сүзләр әйтергә ярамый, Süleyman әфәнде. Авылыбызга үз кулларыбыз белән мәктәп төзибез. Аннан соң бүген иртәгә уку чоры башлана. Синең улың да монда укымасынмы? Сез мине кем дип белдегез соң әле? Бөек Süleyman байның улы сезнең ыштансыз малайларыгыз белән бер мәктәптә укый димени? Менә күрегез, ант итәм.
Үләчәген белсәм дә, баламны бу авыл мәктәбенә җибәрмәячәкмен. Алай дип әйтергә теләмәгән идем. Син дә бу авылдан, улың да. Анда уку синең улыңның да тиешле хакы. Ташлагыз әле шул мәктәбегезне. Кадалып китегез шуның белән. Барысына да хәбәр җибәрдеңме анасы? Ишетмәгәне калмасын. Киләсе атнага достаннарда мактанырлык сөннәт туе булачак. Минем улым егетлеккә адым ясаячак. Куркасыңмы әллә? Курыкмыйм мин. Афәрин. Бай баласы бер нәрсәдән курыкмаска тиеш. Дәреслекләрне кайчан алабыз соң, әти? Авыл укытучысы тарата башлаган икән. Дусларым алган инде. Алырбыз, улым, алырбыз. Ашыгыч түгел бит әле. Аннан син бу авыл мәктәбенә йөрмәячәксең. Алайса кая барачаксың бу бала? Район мәктәбенә кертәм мин аны. Әти, мин башка мәктәптә йөрергә теләм. Мин бөтен дусларым да монда бит минем. Ха, дусларың имеш. Дус фәләнне онытып тор. Ул надан халык балалары белән дуслыгың булмасын. Бу авыл кешеләре белән ник булай талашып торасың, Сөләйман? Хәзер бу баланы шул кадәр ерак юлга җибәрүнең ник кирәге бар? Яхия машина белән алып барып кайтарып куяр. Ярты сәгатьлек юл, аннан соң син минем яклымы әллә инде надан халык яклымы? Мин ни дисәм шул булыр. Минем шикләвекләрне тышка чыгар. Әнием, зинһар, мин башка җиргә барырга теләмим. Улым, кайда йөрдең бу вакытка кадәр? Эшем бар иде, нәрсә бу? Атаңа шикләүгә алып бара идем. Бер үзем алып барам. Шикләве китердем сиңа, әти, яңа җыелган. Коеп тор шунда. Кайда азып-тузып йөрисең әле син, мәхлук? Кайларда өстерелгәнең дә билгесез. Эшләр инде, әти, шәһәргә барып кайткан идем. Нәрсә кирәк тагы? Өстерәлчек. Нигә әле ялагайланып торасың монда? Әти, миңа бераз акча кирәк иде. Тагын кәрт суга башладыңмы ни? Юк, әти, булай гына. Ах, сине, ата хулиган, ә? Миллион тапкыр акча бирдем бит инде. Бурычларыңны түлә дип. Ә син эшләдең? Бурычыңны 5-10 тапкыр арттырдың. Моннан соң сукыр тиендә юк сиңа. Әйдә, тагын бер тапкыр уйна да карыйк. Ярый, әти, башка бер тапкыр да уйнамаячакмын. Бурычым гына бар. Аны түлим дә, аннан соң сүз бирәм, гомремне дә кәрткә тотынмам. Миннән сорадыңмы соң уйнаганчы, алдакчы? Ничек бурыч йыган булсаң, шулай түлә. Әти, үтерәләр бит мине. Мин синең улың түгелме? Кара, әти, бу соңгысы. Син кәрт уйнап бетерсен дип җыйдыммы мин бу байлыкны? Кит! Югал күземдән, башка акча сорап киләсе булма миңа, кадалып кит. Мәктәбебез бигрәк матур була, име? Укытучы артка бакчага капка ясатырга җыена икән. Физкультура дәресендә моннан соң футбол уйныйбыз. Син нигә чырайыңны сытып утырасың әле, Йосыф? Берәр нәрсә булдымы? Юк, бер нәрсә булмады. Моңа нәрсә булган тагын? Сөннәткә утырталар бит, шуннан куркадыр. Buraya kuracağımız fabrikaya... Монда төзисе завод белән күп акча эшләячәкбез, Сөләйман бай. Tabii... Әлбәттә, барысы да синең бу эштә катнашуыңа бәйле. Ничек уйлыйсың? Söyler Әйт de инде. elimizde. Дөресен әйткәндә, мин дә бу авыл эшеннән шактый туйдым инде. Кыры, бакчасы, түтәле, кыскасы былай бармый инде, Кәрим. Сезнең сүзегезгә җавабым хәерле сәгатьтә булсын әйдә. Мең яшә, Сөләйман бай, мең яшә. Бик акыллы бу карар. Фермерлыктан 10 тапкыр артык акча алачак. Ләкин миңа бераз вакыт бирегез. Кырларны, мал-мөлкәтне сату 10-15 көнгә сузылыр. Бу эшләр беткәч, бар акчамны уртак эшебезгә кертермен. Син борчылма, Сөләйман бай. Biz Без başlayalım. башлап җибәрик. Син аннан үз өлешеңне алырсың. Аха, Сөләйман бай. Ахыр чиктә фабрикачы Сөләйман бай булдың, әйеме? Ха, яшә ал. Сүз уңайнан әфәнделәр киләсе атнага улымның сөннәт туе булачак. Һич шиксез көтәбез сезне. Килербез, Сөләйман бай. Бик теләп, куанып килербез. Менә рәхмәт. Hadi. Ярар, сау булып. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бу җирне карадыгыз? Ярар бый, хәзер үк барып киләм. Тиз булыгыз, тиз инде. Яшын итегез. Котлы булсын.
Син исә бу якны кара. Ярар, Яхья бар теге яктагы өстәлләрне хәстәрлә. Ярар. Kutlu bulsun. Kutlu bulsun. Tebrik. Tebriklerini kabul ediyoruz. Kutlu bulsun. Рәхмәт. Ашыгыз тәмле булсын. Ашыгыз тәмле булсын. Яхья, Тыңлыйм кая әфәндем. карыйсыз? Өстәлләрдә ипи калмаган бит, табаклар да буш. Ярар әфәндем. Хәзер үк китерсеннәр. Kutlu bulsun Süleyman Bey. О, рәхим итегез, әфәндем. Мондый сөннәт туен гомеремдә күргән юк иде. Шулай булырга тиеш тә инде. Бай малайының туе бит бу. Әйе, шулай икән. Ярар, әйдә, түргә алсагыз. Моның кадәр акча туздыруның ни кирәге бардыр инде? Бу акчага берәр хәерле эш эшләсә дигән. 40 җирдән 40 сәбәп таба кызганыч. Әйе, шулай. Йосыф, берәр нәрсә булдымы әллә? Юк, берни булмады ни. Йосыф, нәрсә булды сиңа? Бераз аңлама инде. Кара, моның кадәр кеше синең өчен җыелган монда. Ник болай кайфсызланып ятасың, а? Әйдә, елмаеп җибәр. Кара, менә бу өленгән акчаларга сине велосипед алам сиңа. Мин кыйбатлысын. Кирәкми, уф. Тания, монда аерым өстәл әзерләсеннәр дип әйтмәдемме мин, ә? Махсус кунакларым килә бит. Ярар атасы, әйттем, хәзер әзерләп куярлар. Яхья, Тыңлыйм әфәндем. өстәл бош. Бер нәрсә дә әзер түгел. Ярар эшләрбез. Әйдә инде. Кая күзеңне акайтып барасың? Сукырмәлә син, ә? Игътибарлырак булыр инде Сüleyman Bey. Икмәккә басасың бит. Бассам ни булган? Тиз бул. Килгән кунакларга урын тап. Ярар әфәндем. Икмәккә басасың бит. Бастан басармын сиңа ни? Бу нинди хөрмәтсезлек, ә? Хош килдегез. Рәхмәт Сüleyman Bey, рәхмәт. Туйында күребез әле насыйп булса. Рәхмәтегез түрдән узыгыз. Әйдәгез, түрдән узыгыз. Атаң да о кадәр акча тоткан бу туйга күренеп тора. Әйтмә дә. Туктале, синең теге бурыч мәсьәләсе ничек булды соң әле? Берни булганы юк әле, тора шунда. Әтиеңнән сорыйм дигән идең бит, кара аны, андый эш белән шаяртырга ярамый. Сукыр тиен акча да бирми бит, абый. Үлем баш өстемдә тора дип аңламый. Шуннан нишлисең инде хәзер? Ишетмәдеңме? Тегеләр тагын сине белешеп биргәннәр. Шайтан кытырта. Бу әти яктыгының мирасын умырып алды. Борчылма, улым. Бер ара йөреп тор инде, аннан күз күрер. Әтиеңне беләсең бит инде. Бәлкем бераздан йомшап китер дә күндерербез. Ярыймы, улым? Яхья, бүгеннән башлап Йосыфны мәктәпкә син илтерсең. Дәресләр беткәч тә алып кайтырсың, яме? Ярый әфәндем, ярый. Әйдә, улым. Әйдә инде. Беренче көнне үк мәктәпкә сыңга калма тагын, әйдә. Булай да һәрчак онытасың инде. Ярар инде, миндә тагы берәү бар. Биреп торырмын. Әһә. Кара әле. Аю, Йосыф. Йосыф. Әйдә, улым. Күрсәт андагыларга, Сüleyman байның улы нинди икәнен белсеннәр. Баһадирым минем.
Senin sınıf munda ekan Yusuf. Hadi Allah Ayda Allah tili çıkışları bersin. Dersler bitkeş kelip alırmın, yarayma. Qo'ya o'tirasan seni. Mening o'rim bit bo'p turaydi. Anda men o'tiram. Qarali sen bu aql yasini. Kelmas burun teraza qirnaq o'tira. Shitdan kelib o'zing allakimga sanay. Bor, uzrini bil. Qoydan kelgan endi bu? Qilishla o'g'lindan. Kun sayin kelib o'qirga jina ekan. Onda maktab bitganmini bizga kelib o'qimasa, Bilmayman endi. Onda da keraklidir ko'rasan. Kim bilgan og'rudir dali. Şeylerimizni shiktashlarga qo'shdik endi. Mana munda imzani qo'ysang, jeta, Süleyman bay. Akşa ise mana munda. Сиңа да бу басулар бәрәкәт алып килсен. Шулай итеп, авылның яңа рәис син булдың инде. Reislik degan narsa qolmadi bit endi Süleyman bay. Әй, авыл халкы барынан бик югары шиде шул. Караны, миннән сиңа киңәш, авыл халкын карап кына тор. Нигәле ул? Онытма аны. Булар белән күрше буласың бар. Нәрсә генә эшләп ташламаслар. Син күрмәгәндә шикне күчереп куярга да күп сорамаслар. Ике күзең дүрт булсын. Qo'yat tugilmi Süleyman bay? Kit kishi oldinda avul kishisidan nishik uyalmisha yola yig'asin seni? Үзләренә бер дә тел теш тидертмәсләр. Ләкин котылам инде. Сездән дә авызыгызның сасысыннан да. Süleyman bay fabrikası bulacak. Qaraq zalimini bütün mülketim qog'ozga aylanganda. Qishlarim asiyib bitgan. Әнкәй, мин урамга киттем, яме? Ярый улым. Нәрсә, кызган табага баскан эт кебек тик тора алмыйсың? Тагын кәрт сугарга китәсеңме? Әйдә инде, bir-ике кисәк булса да аша инде. Нәрсә булды сиңа, батырым минем? Мәктәпкә йөри башлаганнан бирле менә шушылай. Көннәр буе bir кисәк ашамый, бәлки бу кирелегеңне ташларсың, ә? Аяз күктән кызыл кар яуса да минем сүзем үзгәрмәс. Бала синең кирелегең аркасында үз-үзен харап итә бит. Бер нәрсә дә булмасаңа. Бай баласы бит ул, бай баласы. Бу авылның мәктәбенә түгел, суына да башырып тормабыз. Завод төзелгәч тә шәһәргә күчеп китәрбез. Йосыфны исә ул заводның мөдире итеп куярмын. Үзебезнең патшалыкны төзәячәкбез, патшалыкны. Шулаймы, Йосыф? Әйеме? Мөдир улым минем. Фабрикачы Сüleyman, мөдир Йосыф. Ник безнең тупка тиясең, ә? Кире бирәсидем мен. Үз авыруны безнең тупка йыктырма. Юк инде, мен бит. Нәрсә бу тагын? Белмим инде, авыруын безнең тупка йыктырырга җыена бугай. Сез нәрсә, мин авыру түгел. Тагын бер тәнәфестә ишек алдында күрсәм, авызыңны җимерермен белеп тор. Туктагыз инде, мин Туктап бит... тормыйм әле менә. Бик уйныйсың килә икән, хәзер үк авылыңа тай. Әйдәгез, киттек моннан, әйдәгез. Юк, теләмим. Монда каласым килми минем. Эшләр ничек барасың, яхшымы? Кара инде герләп. Бик әйбәт, бик әйбәт. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт ясын. Ашыгыз тәмле булсын. Не булды тагы? Әфәндем, Юсуф юк. Ничек инде юк? Әфәндем, мәктәптән качып киткән. Башка күргән кеше дә юк ди. Ничә сәгать эзлим инде? Отар, киттек тизрәк. Юсуф качкан икән. Кая китәр микән ул?
Bu salkında saatler boyunca işler indi bu Yahya. Bilmeyim şul efendim. Uğurlap gitmegen bulsalar yarı indi. Düşmanlar Düşman falandır diyeyim. Yok barını sileme indi Yahya. Yok yokka yaxşılap qarap bar. Aybetlep qara. To'xta Yahya. Yusuf. To'xtat. Oğlum. Oğlum qadrlim Yusuf'um. Eti tuğam men. Qabız maşinani Yahya, hazır oğlum. Hazır oğlum, uyga qaytabız. Yok, tilemeyim. Bu balanın hali bik naşar Süleyman. Bulay bulsa tüz olmaz bit. Нәрсә дейсең син хатын? Tilemeyim. Bu yaşında mındı temperaturaga şıdıy olmaz. Borşuna soğarga mümkün. Ay bay balası ol, Arıslanda yigit, bir нәрсә дә булмасаңа, булмаячакта. Киләчәгем бит ул минем падишаһым. Бу мирасның бердән бер хуҗасы. Аңа бер нәрсә булса, мин ничек яшәрмен? Әйдә утырма, кул кушырып, чүпрәген алыштыр, дару бир, эшләсенә бер нәрсә, температурасы төшсен. Нишләм инде мин хәзер, нишлим? Тукта, кайгырырлык нәрсә юк бит әле. Бөтен җирдә мине эзлиләр. Дустым, тагын нәрсә кирәк инде? Юк, мин бүген өйгә кайта алмыйм. Син дә куныйм әллә? Качып тормасам исән... Кая качмак идең әле син, кая? Юк, абый, кирәкми. Теләгәнегезне эшлим, тимәгез генә. Хәзерме? Әзер, абый, валлаһи әзер. Кайдан алайса? Иртәгә китерәм, ант итеп әйтәм. Аягыңдагы бу тишекне сизәсеңме? Нәкъ шундый йөрәгеңдә рәсем. Юк, абый, кирәкми, син харычы. Алайса иртәгә ул акча бездә булсын. Башка чараң юк. Иртәгә төшкә кадәр вакытың бар синең. Булмаса, үзең гаепле. Haydi. Elvir. Кая җыендың әле син төн уртасында? Мине бер качан күрә алмаячак җиргә китәм әти. Бу ни тагын? Яраландыңмы син? Курыкма әти. Ярама шифа таптым инде мин. Тукта әле, нинди шифа ул тагын? Юк. Бу мөмкин түгел. Юк, акчаларны алып качкан. Акчаларым кайда? Элвир. Элвир. Кая качтың син, юнсез? Ул бит минем бөтен мөлкәтем иде, Элвир. Элвир. Кая куйдың байлыгымны, Элвир? Элвир, кайда син, Элвир? Ул акчалар минем бар булганым иде бит, Элвир. Элвир, кая куйдың акчаларны? Элвир. Элвир, бөтен нәрсәмне алып киттең бит, Элвир. Yusuf! Yusuf'um! Süleyman bir нәрсә эшлә инде. Yusuf silkinmi bit. Нәрсә булган минем улыма? Хәрәкәтләнми бит, Yusuf'um, silkinеп тә карамый. Бар, йөгер, Яхьяга хәбәр ит. Яхья! Yusuf кайым. Yusuf'um минем, хәлең ничек улым? Җавап бир. Әйдә, Yusuf кай, уян улым, әйдә, тор, китәбез.
Әйдә şimdi күзләреңне терелерсең улым. Йосыфым, Йосыфым хәзер тереләсең. Йосыфым минем. Йосыф. Берендә юк әйе бит. Терелерсең улым әйе бит. Яхья. Яхья. Әйдә аш ишекне Яхья. Тизрәк ач дим сиңа аш ишекне. Аш инде ишекне. Kızım efendim, hazır. Аш инде ишекне, аш дим сиңа аш. Нәрсә калалып каттың? Аш шул ишекне. Efendim, bu bala үлгән бугай. Нәрсә дисең син? Байларның балалары үлми, Яхья ничек инде үлгән? Мөмкин түгел. Үлә алмый ул. Ул бит минем падишаһым. Бөркетем, бай баласы ничек үлсен инде Яхья? Аш инде шул ишекне, Яхья. Ишекне аш, үлми дим. Аш ишекне. Яхья аш ишекне. Үлми ул. Мондый сүзләр әйтергә ярамый, Сөләйман әфәнде. Авылыбызга үз кулларыбыз белән мәктәп төзибез. Аннан соң, бүген иртәгә уку чоры башлана. Синең улың да монда укымасынмы? Сез мине кем дип белдегез соң әле? Бөек Сөләйман байның улы сезнең ыштансыз малайларыгыз белән бер мәктәптә укый димени? Менә күрегез, ант итәм. Үләчәген белсәм дә, баламны бу авыл мәктәбенә җибәрмәячәкмен. Үлә димени ул Яхья. Яши ул. Бай баласы бит ул. Efendim, нәрсә булды сезгә? Бай балалары үлми Яхья. Бу көнгә кадәр сиңа балаларым хакына гына түзеп тордым, Сөләйман бай. Ләкин җитте инде, хәзер эш бетте. Моңа син үзең гаепле, Сөләйман бай. Монда яп-ялгызың үләчәгеңә үзең гаепле. Беткән. Бөтен нәрсә беткән. Бөтен кеше киткән. Efendim, Әйдә бар, юлыңда бул. Бар, ипял. Әйдә. Нишлисең син, Сөләйман? Ипи. Ипи бирегез миңа, ипи. Син безне тот, без сиңа биребез. көз тидерәсең бит мәктәпкә, Хәлимә абзый, җитәр инде. Кеше үзеннән соң дөньяда калдырырлык нәрсә эшләгәч, теләр-теләмәс шулай куана инде. Уйлап кара инде, бу мәктәпнең һәр кирпече өчен түккән тиребез балаларыбызга белем һәм мәгърифәт буларак әйләнеп кайтачак. Бик дөрес әйттең, Хәлимә абзый, Алла һәркемгә моны аңларга насыйп итсен. Ипи бирегез инде миңа, ипи. Бик аш булсаң бирербез. Аш шул, мин бик аш, бераз ипи бирегез миңа. Бик аш булсаң бирербез. Ә син безгә ни бирәсең? Миңа ипи бирегез, ә мин сезгә биеп күрсәтәм, Биеп күрсәтәм мин сезгә. Сөләйман тилерде, ипиләрне бетерде. Сөләйман тилерде, ипиләрне бетерде. Сөләйман тилерде, ипиләрне бетерде. Нишлисезләр, оятсызлар, китегез аннан. Әйдә качыгыз, каш. Кара инде шуңа, балаларының шомакаена әйләнеп бетте инде. Шундый дәрәҗәле Сөләйман бай бер телем ипи өчен бирдек хәлгә төште.
Кая күзеңне акайтып барасың син, сукырмәллә? Игътибарлырак бул инде, Сулейман бай, икмәккә басасың бит. Бассам не булган, тез бол килгән кунакларга урын тап. Яра. Икмәккә басасың бит. Бассам басармын сиңа не? Бу нинди хөрмәтсезлек? Кеше кем булдым дип мактанып йөрмәскә тиеш. Ахыр чиктә нинди хәлдә калуыбыз билгесез бит әле. Хөрмәтле тамашачылар, игътибарлы кешеләр өчен тормышта уйланырлык гыйбрәтле вакыйгалар бихисап. Үз юлын дөрес билгеләгән, булган хәлләрнең хикмәтен аңларга тырышкан һәм тормышны вөҗданы аша кабул иткән бәхетле кешеләр өчен бар нәрсә дә гыйбрәтле. Хикмәтле бизәкләрдән томаланган карашлар исә караңгыда яши. Караңгы уйлар белән интегә һәм караңгылыкта дөньядан да китеп бара.